Тапшыруыбызның бурнында шагыйрь Гәрәй Рәхимнең мондый шигъри юллары искә төшә. Иң алдынгы сәнгать батыры шигърияттә Тукай, музыкада Сәйдәш. Инде канатлы гыйбарәгә әверелергә өлгергән бу сүзләргә мөрәҗәгать итүебез юкка түгел. Чөнки 18 августта Югары Услан районының Кызыл Байрак авылында татар профессиональ музыкасына нигез салучы данлыклы композитор Солих Сәйдәшев истәлегенә багышланган Сәйдәш аланы сәнгать бәйрәме үтәчәк. Һәм бу турыда тулырак итеп сөйләү өчен студиябызга кунакка Татарстанның халык артистлары Луара Шакирҗанова һәм Фуат Әбүбәкеров килделәр. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Мәгълүм булганча, әлеге бәйрәм беренче тапкыр Галиәскәр Камал исемендәге театрның элекке директоры Шамил Закиров инициативасы белән 2000 елда оешкан иде. Димәк, быел 18 тапкыр үтәчәк Сәйдәш аланы. 18 яшь инде ул фестиваль өчен ниндидер бер җитлеккән, шундый үсеп җиткән вакыт, билгеле бер тәртибе урнаштымы аның Луара шушы еллар дәвамында ничегрәк үзгәрде безнең фестиваль? Әмма ул 18 ел дәвамында бара, берничә ел ул булмый да калды. Шамил Зиннурович үлгән вакытта чынлап та Шишмә башы безнең театрда башланды. Аннан соң аны мәдәният министрлыгы күтәреп алды. Ул республика дәрәҗәсендәге зур чара, яңа гасырның, 21 гасырның матур чарасы, ул традициягә әйләнде инде. Шуны да әйтеп китәсем килә, әгәр инде без тарихка күз салсак, менә нәкъ Камал театры шул Кызыл Байрактагы кайчандыр 20-40 елларда Сәлих Сәйдәшев җәйкене ял итәргә яраткан урында аның туганнары Дилбәр апа белән Үзбәк абый белән дә без һәрвакыт элемтәдә тора идек. Уйладык, шундый бер мәйдан оештырырга. Без өмәлләр ясадык әле. Анда артистлар, хезмәткәрләр, башка шәхесләр дә булган. Аннан соң Шамил Зиннурович зур бер таш куярга, ул ташны эзләүләр анда кайлардандыр. Анда язулар, нинди шигырь язарга дигәч, хәтерлим әле Равил Фәйзуллинның ана шул теге Иделдә айкала, чайкала, айкала. Чынлап та менә ул бик туры килде. Кыскасы менә шулай итеп Камал театрының мәрхүмнәребез Марси Сәлимҗанов та Сәйдәш белән бергә күрше булып үскән кеше бик яратып без башлап җибәрдек моны. Һәм әлбәттә ул башланган вакытта Сәйдәш әсәрләреннән күбрәк торды. Спектакльләрдән изекләр булды, шунсыз булмый да инде, әйме? Шулай башланды. Һәм әлбәттә ул хәзер безнең бер халкыбызның бәйрәменә әйләнде. Кешеләр аны сораштырып тора, көтеп ала. Анда әлбәттә Сәйдәш моңнары яңгырый, илаһи табигать. Һәм инде ел саен инде бер үзенчәлеге була аның. Ул минемчә инде 18 ел буе барган мондый чара, ул Алла бирсә бетмәс. Безнең Сәйдәшнең моңнары һәрвакыт яңгырап торса да, менә булай итеп халык белән бергә искә алу, төрле башкаручылар белән ул әлбәттә бик әһәмиятле. Мин истәрим әле тагын, бәлки композиторлар берлеге активрак катнашыр бу нигә, чөнки анда яшь агзалар бар. Сәйдәшнең сәхарифен белсәләр дә, музыкасын белмиләр. Аны туп-туры әйтергә була. Аннан соң театрга җөрмәгән, театрны белмәгән, академия театрының бусагасы атламаган кешеләр шактый. Шуңа күрә мин аларны чакырырым бу бәйрәмгә махсус. Быелгы фестиваль ниндирәк булачак, ниндирәк форматта узачак, кемнәр катнашачак икән? Идрис Газиев, Башкортстаннан билгеле танылган җырчыбыз, үз өстенә алды җаваплылыкны. Ул сценарийларында, режиссерлыгында һәм катнаша да. Кайчандыр мин аның сценарийларын башлап җибәргәндә алып та баручы бик озак еллар буе шулай үзебезнең өлешне керттек. Күбрәк безнең быел Камал театры гына катнаша дип әйтергә була. Менә күреп торабыз, сезнең театрның яшьләре дә шулай талантлы яшьләре, җырлыйлар, хәтләнеп бәйме. Һәм гомумән Сәйдәш әсәрләре алар күптән инде халык җәүһәрләре булып киттеләр. Яшьләр әлеге әсәрләргә теләп алынамы? Менә бигрәк тә сезнең театрның яшьләре. Менә бик әйбәт сорау. Менә безнең театрның яшьләре Сәйдәштән башлыйлар. Сәйдәшкә кушылып икенче җырлар җырлыйлар, ләкин менә Сәйдәш аларның беренче җырлары булып. Зәңгәршәлдә уйнап караган кешеләр инде алар ул җырларны мәңге сәхнәдә күпме җырлары мәңге онытмаячаклар. Шуңа күрә безнең Сәйдәшне онытмаганыбызга менә сәләтле яшьләр сәбәпче.
Инде Зәңгәр шәл турында искә алгансыз икән, шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Камал театрының һәр сезоны башланганда Зәңгәр шәл белән башлана, тәмамланганда шулай ук Зәңгәр шәл белән ябыла. Әлеге әсәрнең көче бүген кимеме ул Луара апа? Аның көче нидә ул? Юк, ул инде кимерлек түгел, ул бит безнең театрда залга керә торган кыңгырау да Зәңгәр шәлдән, Сәйдәш моңнары белән башлана. Ул гаҗәеп, бер төрле даһи музыка, затлы, зиялы, халыкчан һәм һәр буын аны кабул итәр. Безнең Зәңгәр шәлебез һаман да үзенең яшь геройлары белән шатландырып торыр дип уйлыйм мин. Мәйсәрәләр, Булатлар, яшьләр, бик талантлы яшьләребез өстәлеп кенә тора, шуңа күрә юк, Сәйдәш һәм инде әлбәттә киләсе яңа буыннарга барып ирешсен өчен менә шушындый чараларны уздырып тору кирәк. Аларның да колакларына керсен, чөнки нәрсә ишетәсең, шул бит колакта. Һәм бер төрле бүгенге ритмдагы андый җырлар белән генә түгел, менә без аларны пропагандаларга, без аларны бирергә тиешбез. Шул уңайдан Камал театры үзенең спектакльләре белән, Зәңгәр шәле белән тиешле дәрәҗәдә. Луара апа, шушылай әңгәмәгә килгәнсез икән, сездән нәфис сүз остасы буларак Сәйдәш турында берничә шигъри юлны укып китүегезне сорар идек. Безнең вакытыбыз чикле инде, мин бер генә куплетын гына әйтеп китим, үземнең апаныкын, Лена Шакирҗанның. Ул бит гади композитор гына түгел, Сәйдәш башка, Сәйдәш икенче, Сәйдәш музыкада архитектор, туфрак серен белгән игенче. Афәрин дип кулына чабырга кала. Хөрмәтле кунакларыбыз, бик зур рәхмәт килүегезгә, әңгәмәгез өчен. Сәйдәшстанга быелгы сәяхәт тә шулай күңелле, матур үтсен. Көтеп калабыз барыгызны да. Барыгызны көтеп калабыз. Чакырабыз. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артистлары Луара ханым Шакирҗанова һәм Фуат Хәмит улы Әбүбәкеров булдылар.